Исәнмесез. Бүген Дөнья студиясендә бик кызыклы кунак. Рафаэль Шакирьянов. Һәм аның монда чакырылу сәбәбе бик зур китап чыккан. Россия Федерациясенең граждан процессуал кодексы. Менә аңлатыгыз инде, Рафаэль әфәнде. Бу китап каян килеп чыкты һәм ничек алай татарча чыкты? Моның хикмәте нәрсә? Менә безнең Дәүләт Советы патронажында әйтик инде, русча булган Россия Федерациясенең бөтен кодексларын тәрҗемә иттек инде, бөтен анда Җинаять кодексы да, Хезмәт кодексы да, Урман кодексы да. И менә карыйбыз соңгыдан, Граждан процессуаль кодексы татарча юк. Безнең төп закон Конституциядә бу каралган һәм шулай ук Россия Федерациясенең Граждан процессуаль кодексында каралган. Менә бу һәрбер Россия Федерациясенең һәрбер субъектында эшләр каралырга мөмкин рус телендә һәм шундагы хөкүмәт телендә. Татарстанга караганда инде бу рус һәм татар телендә эшләр карарга мөмкинлек була икәнен әйтеп тора. Менә бу китапны тәрҗемә иткәнсез бит инде, кодексны тәрҗемә иткәнсез. Бик җаваплы. Мондый терминнарны әйләндерү кыен да. Мин, мәсәлән, алынмас идем бу кадәр четерекле сүзләрне әйтергә. Кемнәр белән ничек тәрҗемә иттегез сез моны? Бу кодексны тәрҗемә иткәндә, әлбәттә, без башта элек булган кодексны кулландык. Аннан соң инде менә без башта бит инде менә җинаять процессуаль кодексы тәрҗемә ителгән, янда күп кенә терминнар шул ук бит инде, шуны, шуны кулландык. Һәм инде шулай ук без үзебез эшләгән чакта күп кенә тәрҗемәчеләр дә белән сөйләшеп, алардан фикерләр алып, менә шулай эшләдек. Менә сез әйтик әле, нинди дә булса шундый җөмләләрне сез тәрҗемә иткәндә ниндирәк сүзләр таптыгыз? Менә үзегез укып күрсәтегез әле бу китапны. Гражданлык процессуаль кодексының 335 һәм бер бер прим дигән статьясы ның тәрҗемәсе ничек инде менә ул нәрсә дип атала? Гадиләштерелгән тәртиптә каралган эш буенча суд карарына апелляция шикаяте күрсәтмәсе. Аңладыгызмы? Гадиләштерелгән ничек? Тәртиптә каралган эш буенча. Эшне карыйлар гадиләштерелгән тәртиптә. Моның ние тәрҗемәсе урысча болай, Апелляционная, апелляционная жалоба, представление прокурора на на судебное решение, рассмотренное в упрощенном порядке. Бер караганда, язуы кыен, ә икенче караганда, суд карары белән кеше риза булмаса, аңа шикаять яза һәм Менә шундый-шундый көнне. Мөмкинлек булмады минем телемдә. Юк, Совет районында юк, башта менә ничек яза. Совет районы эшне карады, эш буенча карар кабул итте. Мин ул суд карары белән риза түгел һәм шуңа күрә бу суд карарын юкка чыгарып, яңа икенче карар кабул итегезне сорыйм дип язып бирә. Ә мондый менә теге үзенчәле терминнар, ансы инде кеше белергә тиеш, әлбәттә, ләкин барысын да белеп булмый. Бу бит инде профессиянең теге Эчке яклары, тонкостьлар инде русча әйткәндә. Без атказанган хокукчы, Татарстан Югары мәхкәмәсендә 40 еллап эшләр алып кара барган һәм әле Гражданлык процессуаль кодексын тәрҗемә итеп чыгарган иптәшләре белән Рафаэль Шакирьянов белән сөйләшәбез. Рафаэль әфәнде, менә шаккатып утырам. Теләсәң, димәк, татарча да таләп итәргә мөмкин, теләсә нинди хокукый процессны суд, судта эшне алып баруны таләп итәргә Һәм ул үтәләчәк. Бездә мөмкинме? Ә башка республикаларда ничек икән ул һәм Татарстанда ничек? Бик дөрес. Менә мин әйтеп китим инде, бу тәрҗемәне бит инде мин генә түгел, моны без өч кеше. Берсе Дамир Хамич Вәлиев, бу Казан университетының юридик факультеты деканының урынбасары, ул Казан федераль университеты профессоры. Икенчесе Нуриев Әнәс Габдрауфович. Ул шулай ук Казан федераль университеты доценты. Без өчәү эшләдек монда. Без менә бу грантны алгач бит инде грант буенча эшләргә тиешбез анда. Анда нәтиҗә, отчет бирергә тиешбез. Без башта инде бөтен субъектларга, алар безнең бит 21 республикалар, һәрбер субъектка хат яздык бу турыда. Менә сездә ничек дәүләт теленә ничек эшләр караламы? Татарстанда эшләр караламы татарча? Татарстанда эшләр карала һәм, болай гына әйткәндә, күп карала. Менә татар кешеләре без килә. Районнардамы, шәһәрләрдәме? Районнарда киләләр. Кешесеннән торамы ул? Кеше бар районнар гел татарча карыйлар иде элек. Менә әйтик, шул аны Актаныш районы шулай гел карыйдыр, хәзер әзрәк карыйлар. Аннан соң Менә бу Балтач районы, Саба районы бик күп карыйлар иде. Бер, беренчедән, судтан тора. Икенчесе инде, әлбәттә, бу бит гражданлык эшләре. Гражданлык эшләре кеше килә үзенең эше белән. Мәнфәгатьләрен яклап. Алар да үзенең мәнфәгатьләрен яклап. Әгәр дә ул килеп әйтә икән, менә мин сездән сорыйм, минем эшне татарча карый, кара, карагыз дип сорый икән, без аны Җинаять эшен дә таләп итәргә мөмкин бит. Татарча карыйбыз. Җинаять эшен дә шулай ук таләп итәргә мөмкиннәр. Алар җинаять эше кузгату белән үк әйтергә мөмкиннәр. Менә мин тат русча начар беләм, әйтик, миңа адвокат кирәк, русча әйбәт белгән. Һәм шулай ук менә эшне, эшне татар телендә алып барсыннар, тикшерсеннәр, Бу инде телнең тигезлеген һәм милләтләрнең тигезлеген раслый торган нәрсә һәм республикада телләргә чыннан да хокукый яктан таяныч үтәлеше бармы, юкмы дигәнгә сорау. Безнең менә мин әйтә башлаган идем бит инде, 21 республикага хат яздык инде. Менә сездә бу мәсьәлә ничек хәл ителә? Сездә менә бу үзегезнең телегездә, республика телегендә, республикада хөкүмәт телендә Шундый кодекслар бармы, и нинди проблемалар бармы дип сорадык. Бөтен республикаларда язылар инде, Россия Федерациясе составындагы республикалар. Бездә, күп очракта бездә мондый проблемалар юк. Эшләрне рус телендә генә карыйбыз. Һәм инде менә мондый ГПК, УПК, анда УК, уголовный кодекслар республикадагы хөкүмәт телендә юк дип җавап бирделәр. Бары тик менә Якутиядән генә килде инде безгә хат. Алар якут телендә эшләрне карыйлар, бик күп карыйлар икән. Әмма дә ләкин бер республикада да менә без безгә биргән хатлардан караганда, бер республикада да шундый тәрҗемә юк. Ул безнең республикада гына бар. Менә бу мин әйттем бит инде менә бу граждан процессуаль кодексы белән Чувашиядә дә юкмы? Чувашиядә дә юк. Чувашлар язды инде менә кирәк иде инде ул әлбәттә безгә мондый кодекс, ләкин безнең юк дип. Ә Башкортстаннан вообще без Югары судка язган идек, алар әйтә, без моның белән шөгыльләнмибез, сез бу хатыгызны судебный департаментка языгыз дип җибәрделәр. Без судебный департаментка яңадан Кавказ республикалар, анда бит халык бик үҗәт. Ничек чыдый икән үз телләрендә мәхкәмәгә, судка бармыйча? Без барысыннан да хат алдык. Менә мин үзем дә ышанмадым. Анда бит бар республикалар, алар үз телләрендә сөйләшәләр. Менә Бәлки аларның хатлары дөрес түгелдер. Менә безнең Дагестаннан хатлар килде анда, Кабардино-Балкариядән хатлар килде. Русча, русча карыйбыз дип барысы да. Әгәр дә Бәлки алар, бәлки алар менә болай була бит инде ул. Монда икенче ягы бар аның. Эшкә килә бер ягы, допустим, инде безнең республикада бер якта татар, ә икенчесе урыс, да. Татар әйтә, эшне татарча карагыз, ди. Бу очракта инде су теге якта җавап бирүче, ответчик урыс булса бит инде урысча карыйбыз да. Ә монда шул очракта инде суд монда тәрҗемәче керетә. Менә без үзебезнең статьяларда тәрҗемәченең бурычлары, вазифалары турында бик күп яздык. Димәк, бу китап әле тәрҗемәчеләргә кирәк. Тәрҗемәчеләргә кирәк. Һәм суд сәркатипләренә кирәк. Менә мин фикер, әй, бик дөрес, мин үземнең фикерне әйтеп бетерәм. Бу очракта суд тәрҗемәче керетә дә эшне, эшне урысча карый. Әмма дә ләкин менә дәгъвачы, истец, ул татарча сөйли, татарча бөтен дәлилләрен, сорау бирә, сорау бирә, дәлилләрен китереп бирә, бөтенесен. Әмма дә ләкин протокол языла русча, и суд карары да русча языла, әмма дә ләкин кешегә кирәк икән, менә аны татарчага тәрҗемә итеп бирәләр яки аңлаталар менә нинең суд карарының эчтәлеге ничек булганын. Кыенмы менә шушы сүзләрне, җөмләләрне тәрҗемә итү һәм Куллану. Укып күрсәтегез әле кайбер маддәләрнең, кайбер пунктларның исемнәрен. Сезнең өчен табигый дә инде ул. Инде кыен дип әйтеп булмый, үзеңнең тел булгач. Әмма ләкин инде профессиональный. Үзебезнең тел бит инде ул бәрәңге, кухня тирәсендә күбрәк инде. Бик, бик дөрес түгел. Менә бу турыда инде мин сөйләшкәндә әйттем бит инде. Менә революциягә кадәр безнең Казан университетында һәм бүтән университетларда, безнең Казан университеты ул Россиядәге дүртенче университет. Санкт-Петербург, Москва, Тарту и Казан университеты бүген безгә 215 яшь. Революциягә кадәр юридик белемнәрне, фәннәрне бары тик латын телендә генә укыйлар иде. Врачлар гел латын телендә и юристлар. И менә бүгенге көндә дә күп терминнар анда, апелляция, кассация, алар ни латын телендә. И без күп очракта менә әйтәбез инде үзара ниткәндә әнә Dura lex, zet lex, суров закон, таков закон. Аңарчы гел латын телендә караган. Революциядән соң юридик белемнәрне русча, без русча укыдык. Ә менә мин бүген, бүгенге көнне әйтә алам инде, бүгенге көнне менә барып, рәхәтләнеп татар телендә сөйләп, татар телендә студентларны укытырга була юридик фәннәрне. Менә бу грант нигезендә безне инде Татарстан Андый студентлар бармы? Татар теле, хокукны, конституцияне хәзер, хәзер сөйләп бетерәм. Менә бу грант нигезендә инде безне Татарстан Республикасының юстиция министрлыгы министры җибәрде безне. Безнең бит курс бар, повышенной квалификации. Шул курсларга укырга җибәрде. Беренче көнне җәмәгать судьяларына укыдык. Дүрт лекция татарча, дүрт пар. Икенче көнне укыдык секретарьларга һәм судья. Бу татар хезмәткәрләренә? Татар телендә, менә бөтенесен татар телендә, менә бу кодекс алар, алар бар да татарлар инде, әлбәттә, но анда бер-ике-өч урыс бар, алар әйтә, без аңлыйбыз, безгә ни, рәхим итеп татарча сөйләгез дип, менә бу ни белән, хәзер әйтәм, Әнәс Габдераувич Нуриев белән ике көн Укыдык менә шушы татар телендә икешәр, беренче көнне ике пар, ул дүрт сәгать була инде, икенче көнне ике пар, сигез сәгать, 16 сәгать лекция укыдык. Бернәрсәсе юк, менә минем үземнең... Ничек шуны барып видеога төшереп алмаганбыз, ул бит инде театр, минем үземнең, үземнең хыял бар, менә әле кичә мы сөйләштек бит инде, менә берәр институтта барып, татарча юридик темаларга лекция укырга, ул менә безнең татар теленең шундый бай, һәм бай, төгәл, төгәл һәм ул телдә юридик темаларга да, бүтән темаларга да, техник темаларга да сөйләп була һәм татар теленең моңа инде менә ние байлыгы, үзенчәлеге җитә дип әйтәсе килә. Чыннан да, менә кайбер маддәләргә, кайбер җөмләләрне әйткәндә сүзе, мәгънәсе табылмый торган очраклар булмадымы? Менә бит бигрәк катлаулы шундый крученый-крученый җөмләләр бар, килеп чыга бит ул. Бигрәк тә юриспруденциядә. Әйтеп карыйк әле. Бик дөрес. Менә без бит инде безгә ярдәмчеләр дә булышты, тәрҗемәчеләр дә. Без русча текстны бирәбез аңа, аларга тәрҗемә итәргә. Алар әйтәләр, менә русча текстын аңлап булмый. Ул һәрбер сүз аңлашыла, менә ни аңлап булмый. Ул ул юридик терминнар Урыслар да аңламый. Урыслар да Моны хокукчылар гына аңлый. Да, хокукчылар гына аңлый. Кайбер очракта хокукчылар да аңлап бетми. Моңа кирәк теге русча әйткәндә юридический техниканың ни төгәл булуы да, юридик техниканың төгәл булуы. Менә бер статьяның ни укып китәм, татарча без тәрҗемә иттек. Затлар төркеменең хокукларын һәм законлы мәнфәгатьләрен яклау турындагы эшне судта карауга әзерләү турында. Бик матур җөмлә бит бу. Матур җөмлә. Эшне судта тикшерүгә әзерләп бетергәнче, затлар төркеме мәнфәгатьләрендә эш алып баручы зат судка затлар төркеменең хокукларын һәм законлы мәнфәгатьләрен яклау турындагы таләпкә кушылган башка затлар турында әлеге Кодексның 244 нче статьясының беренче кисәгендәге өченче пунктта каралган мәгълүматларны хәбәр итә, шулай ук бу затларның әлеге таләпләргә кушылуын һәм аларның затлар төркеменә керүен дәлилләүче Шундый шәп бит. Документларны тапшыра. Карале. Матур һәм җырга язып әйтергә була, чөнки бу безнең телебезнең туры килгән бит, туры килгән. Моны белеп, рәхәтләнеп сөйләшергә мөмкин, әгәр дә өйрәнсәк шул турыда. Һәм дә дөрес, һәм дә дөрес. Инде хәзер бу китаплар кемнәргә таратыла, кемнәр кулланачак һәм моны кулланучы кешеләрнең дә үзләренең шәхси мөнәсәбәте, мотивациясе булырга тиештер бит инде. Моны монда юридик эш белән кем шөгыльләнә, аларга бу китап аларның һәрберсенә дә кирәк, кирәк булачак. Без инде моны судьяларга бирербез, прокурорларга бирербез һәм бүтән кемгә кирәк. Без моны инде менә әйткән профессор Валеев, Нуриев доцент һәм мин, без моны үзебезнең акчага чыгардык, былай гына әйткәндә. Сез грант белән сезгә килгән акчага? Грант белән килгән акчага да һәм аннан да. Хезмәтегез белән дә. Хезмәт белән дә. Грант белән килгән акча ул бит безнең хезмәт өчен бирелгән. Инде менә безнең Дамир Хәмич Вәлиев, ул профессор, ул бик күп китаплар авторы, суд карарларын үтәү буенча инде бик күп ул специалист, исполнительный производство русча була инде. Ул миңа менә бу китапны кичә алып Москвадан китерделәр инде, 1000 штук. Ул әйтә, менә дөньяда күпме китаплар чыгарган булды минем, ди. Әмма дә ләкин менә шундый якын, кирәкле китап чыгарган булмады әле, ди. Татар телен, әдәби татар телен кайда өйрәндегез алай? Әдәби татар телен без нидә, мәктәптә өйрәндек. Мәктәптә, авылда, менә бит инде без Башкириядән, Башкириядә бездә Татар теле ул вакытта бик Ә, бик сез, сез агайны Тәтешлинский рай, Тәтешле Өзмакы дигән китапны чыгарып, үзенең районына багышлап Томас Нигъмәтҗанов белән бергәләшеп 1000 битлек китап чыгарган кеше дә Рафаэль Шакирянов шушы әле. Андый бүләк булды бит инде. Андый бүләк булды. Менә без укыганда инде мин бит менә әйткән бар, Илдар Юзеев, Нил Юзеевларның мәктәбендә укыдым инде. Аның әтисе ул чакта директор, Гафур абый директор булып эшләде. Һәм шунда өйрәттеләр инде. Ә инде менә эшләгән чакта мин бит инде татарча эшләр күп караган да бар, күп караган бар. Менә татарча тәрҗемәле кодексларны мин Башкириядан алып килә идем. Менә Кызыл таң, Кызыл таң бик каты, бик күп тәрҗемә итте, гаилә кодексларын, фәләннәрен. Анда күп терминнар, менә безнең терминнарга караганда матуррак, әйбәтрәк аңлыйдыр. Менә инде бездә бит инде менә алар термин Иванов выступил докладом. Башкирия тәрҗемә ителәр. Иванов чыгыш ясады. Ә бездә, монда Татарстанда тәрҗемә ителәр, чыгыш белән чыкты. Или икенчерәк. И шул ук тәрҗемәдә дә шулай. Менә минең Башкириянең сим гаилә кодексының тәрҗемәсе бар, хезмәт кодексының, анда икенчерәк тәрҗемә итәләр ул чакта. Ишеткәнем бар. Кызыл таң. Уфа хокукчылары әйтәләр, без көтеп торабыз. Казанда Рафаэль Шакиряновлар тәрҗемә иткәнен, аннан соң без аны тиз генә аннан башкачага әйләндерәбез дигән андый версия дә бармы? Андый версия дә бар. Менә без хәзер, без бит инде хәзер тәрҗемә иттек. Ул йөри-йөри, әлбәттә, Башкортстанның Югары судында килеп чыгачак. Әйткәндәй, Гөлшат Зәйнашева дигән бик шәп шагыйрә бар, ул Рафаэль Вәли улының җәмәгатенең әнисе була инде ул. Менә без иртәгә җыенабыз Гөлшат апа үскән авылга, Тәкәрмән авылына. Ул анда үсте инде, туган бүтән авыл аның. Ул 4 яшьтән башлап шунда үсте. Тәкәрмән Минзәлә районы, Чаллыны чыгу белән авыл. Чаллыдан Минзәләгә барганда сулда кала. Зур авыл, зур авыл. Менә теге топольләр турында бөтен багышланган авыл җырлары ул шул авылга багышланган. Чөнки ул 4 яшьтән шунда үскән, ул гомергә шул минем туган авыл диде инде. Менә без иртәгә шунда барабыз, иртәгә анда шул авылда яңа клуб төзегәннәр, яңа клуб ачалар. Инде менә без бер-ике артист белән, машина белән барып, авыл халкын шул клуб ачылуы белән котлап, әзрәк инде Гөлшат апаның җырларын җырлатып кайтырга исәп бар. Гөлшат Зәйнәшева исемендәге фестивальне Минзәләгә барып үткәреп, анда грамоталар һәм бүләкләр үз хисабыннан тапшыручы да Рафаэль Шакирҗанов икәнен ишеткәнем бар. Без анысын елда эшлибез инде, бер Бер сигез тапкыр булды инде. Менә безнең Әсгар абый Хусаинов аның белән гел йөрде. Хәзер ул вафат булды инде. Авыр туфрагы җиңел булсын, менә күптән түгел. Так что без елда барып шулай эшлибез, ансы дөрес. Безнең караучыларга, милләттәшләргә, Татарстанда, Башкортстанда, башка төбәкләрдә яшәүчеләргә хокукчы һәм кеше буларак, татар буларак иң күңелегездә булган нинди сүзләр әйтер идегез? Бүгенге безнең катлаулы заманда, телләр турында бик катлаулы бәхәсләр барган чакта, инде бигрәк тә татар теле буенча шундый бәхәсләр булган чакта, мин уйлыйм инде, минем бер генә теләк, һәрбер кеше үзенең көченнән килгәнне эшләсен бу өлкәдә. Һәрбер кеше үзенең көченнән килгән эшне эшләп булышсын. Бу проблемада. Шулай бергә-бергә эшләсәк, әлбәттә, бу проблеманы да җиңеп чыгарбыз. Ә менә инде безнең кечкенә генә өлешебез бу проблеманы хәл итүдә, менә шушы чыгарган китабыбыз. Рәхмәт.